телевизор караусылар. Хаумагыд хөрмәтле Сол ресторанында 20 хыйысы бидең тамашасыларыбыз. Гәлсәр Хандугас телевизион эстрада йыр фестивале үзенең эшен башлай. Яңа форматта, үзгәрештәр менән, яңа конкурсанттар менән, яңа жюри агзалары менән без яна эфир дарьяларына сыктык. Ләкин нинди генә үзгәрештәр булмаган, алып барысы һәр вакыттагыса мин Зинфир Байбулдина кала киләм. Хөрмәтле жюри менән таныштырып узмаксымын. Республикабызның Туган тел 20 каналы директоры был каналга яңа булыш биргән һәм бик күп йырсыларды эфир дарьяларына сыгарып, уларны телевизор караусыларга тамашасыга якын айткан Азат Галинур улы Вахитов. Ошы 12 ел исендә Үҙелә Гәлсәр Хандугаста канат ныгытып, 12 ел эсендә бик күп йырсыларҙы, бик күп конкурсанттарҙы йырлы иткән, бик күп йырҙар авторы, популяр йырсы, халыҡара конкурстар лауреаты Радиф Зарипов. Күптән инде ул тамашасы һөйөүен яулаған. Башҡортостанды арҡыры буй киҫеп йөрөй торғас, ул инде хәҙер Татарстан тамашасыһының күңелен яуланы. Яңы ғына үҙенең гастролдарын Татарстан Республикаһында тамамлап, Мәскәүҙә халыҡты ах иттереп ҡайтҡан йырсыбыҙ. Бөгөнгө көндә үҙенең инде гастролдары менән, уның һаны менән ул рекорд ҡуйыусы йырсыбыҙ Әнүәр Нурғалиев. Хөрмәтле жюри әфәнделәр, без һеҙгә уңыштар теләйбеҙ һәм һеҙҙең фекерегеҙ менән беҙҙең телевизор ҡараусыларҙың һәм бында Сол ресторанында ултырған тамашасыларҙың фекере тап килер дип уйлайым. Беҙҙең жюри, әгәр дә йырсы уларға оҡшаһа, уны тулыһынса йырҙын тыңлап бөтә. Әгәр дә инде йырсы уларға оҡшамай икән, улар өҫтәлдә ятҡан аҡ ҡолаҡсындарын кейеп, үҙҙәренең йырҙарын тыңлай башлай. Әгәр дә 3 жюри ағзаһы, өсөһө лә ҡолаҡсындар кейһәләр, был конкурсант беренсе турҙан төшөп ҡала. Әгәр дә инде жюри ағзалары икәүһе кейһә, шулай уҡ был конкурсант төшөп ҡала. Әгәр дә инде уларҙың тик берәүһе генә кейһә, тимәк, конкурсант икенсе турға уҙа тигән һүҙ. Ләкин конкурс дауамында минең 5 тауышым бар. Мин ошо 5 тауышты файҙаланып, жюриға оҡшамаған конкурсантты, әгәр дә ул миңә, йә булмаһа, Сол ресторанында ултырған тамашасыға оҡшай икән, мин уны уҙғара алам. Шулай итеп, миндә ни бары тапшырыу мәлендә генә түгел, конкурстың беренсе туры барында 5 тауыш. Шулай итеп, хөрмәтле телевизор ҡараусылар, киттек, башлайбыҙ. Һаумағыҙ, мин Дилбәр Гизатуллина, миңә 25 йәш, Мәләүез районында тыуғанмын. Әлеге көндә Стәрлетамаҡта йәшәп ятам. Тормош иптәшем менән төрлө саралар үткәрәбеҙ. Күптән беләм һине, ләкин бөгөн күҙ тутырып миңә ҡараны. Шул ҡараҙан минең күҙҙәремә тыныс ҡына ҡала алманым. Белә алманым, әллә аппағым мин, әллә һинең ҡараш үҙгәргән. Һинең йөрәк былай түгел ине, башҡа ине. Минең йөрәк былай түгел ине, башҡа ине һинең күҙҙәрҙә. Һин урамдан атлап үтә инең, һәр бер ябай кеше шикелле. Күҙ алдырып бөгөн ҡарайым мин, аҙымдарың бик-бик һөйкөмлө. Белә алманым, әллә аппағым мин, әллә һинең ҡара
күзләрдә. Күптән беләм һинне, ләкин бөгөн күз тутырып миңа карама. Шул караудан минем күзләремә тыныс кына кала алмадым. Белә алмадым әллә аппагым мин, әллә һинең карашы бергән. Һинең йөрәк болай түгел ине, башка ине һинең күзләрдә. Һинең йөрәк болай түгел ине, башка ине һинең күзләрдә. Башка ине һинең күзләрдә. Башка ине һинең күзләрдә. Ну, Дилбәр, ну, күрдең безгә барыбызга да ошады. Ну, син инде уже нәйтеге әзер җырчы. Җырсы. Нык эффектный булды. Просто без ялтып алдык. Рәхмәт. Дильбар, мощное, хорошее выступление, эффектное. Я думаю, у вас хорошие перспективы. Рахмат, спасибо. Дилбәр Афарин энергетика бар, тауыш бар һиләһендә. Алга. Рахмат. Алга. Рахмат. Яшәгән Гөлсәр Хандугас. Рахмат. Ох, ти, мына нисек хайрап ебәрделәр безнең хандугастарыбыз. Шулай итеп стәрле тамак кыды Дилбәр Гыйззәтуллина икенче турда. Мин Зайнетдинова Нурсилә. Әбияй районы Шәрипә авылынан килдем. Сибай сәнгать колледжының башкорт халык коралдары бүлеген тәмамладым. Иптәшем менән 2 бала үстерәбез. Мин көттем, мәйтәм припевта китереп сыгарыр микән тавышын, йырлай алыр микән, булдырай алыр микән? Юк. Тавышың өстендә эшләргә кирәк. Тавышыңны ештырырга кирәк. Былай гына булмай. Минем уйлавымча, шулай, минем мнение. Рахмат. Нурсилә, к сожалению, песня у вас не получилась. Она, видимо, у вас просто не готовая. Мин кушылам. Аңлашылды. Үз жюри әфәнделәре колаксын кийде. Яртыһында туктаны. Нурсилә. Һиңә уңыштар. Буның белән генә туктап калмассың. Рахмат. Зур уңыштар һиңә теләйбез, дим. Минең исемем Ратмир Гыйззәтуллин, миңа 29 яшь. Үҙем Гафури районы Үтәк авылынан. Бүгенге көндә Стәрлетамак ҡалаһында хәләл ефәтем Дилбәр менән төрлө саралар үткәреп, эшләп яшәп ятабыз. Na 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 na.
Yıllar ötken ayım benim Muhabbetimi yaşarta Dertlendire ilham bire Yırla yırla yaşlarga Muhabbete yamadı Yürekler tibe barılı Hüyhanı hüyti deri Muhabbetle yaş barılı Hüyhanı hüyti deri Muhabbetle yaş barılı bir hüyülürge yaşartele qabatsa Yen hügenin senin menen Dengilike yaratsan Muhabbette yamalı Yürekler tibe barılı Hüyhanı hüyti deri Muhabbetle yaş barılı Hüyhanı hüyti deri Muhabbetle yaş barılı Na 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 Yıllar ötken ayın minin Muhabbetimi yaşarra Yuşişme urgı Lezzetlenip serge Muhabbette yamadı Yürekler tibe barılı Hüyhanı hüyti deri Muhabbetle yaş barılı Hüyhanı hüyti deri Muhabbetle yaş barılı Hüyhanı hüyti deri Muhabbetle yaş barılı Бик дәртле, энергетика шәп, конечно, но тавыш белән, конечно, алдыра алмайың. Бу мин көттем инде әлегә дә баягыш. Өмет белән көтеп утырабыз. Хотя бы мәйтәм припевка азагында чыгарыр микән, тигезләп ибәрер микән урында дип. Но бу тональностьта булмады. Син әлегә дә бая күршенең ягында җырлап чыктың. Сиздеңме аны үзең? Шуңа күрә икенче турга, если булай җырласаң, без синнән көтәбез. Аз гына ныклап әзерләнеп кил. Хороший голос, хорошее выступление, но вот надо, наверное, еще чуть-чуть поддать, немножко вот что-то еще добавить нужно к этому. И будет все хорошо. Рахмат. Вот такая энергетика әйбәт, тавышың ничектер души нету дигән микән, аз гына моңланырак. Ну мин сине күбрәк калдырдым, Дилбәр. Холмақығыз, менің есімім Ридаль Гаскаров, мен Балтас районы егетімін. Менге 21 яш, әлігі вақытта бірі филиалы Башқұртстан дәулет университетінде оқып жүреймін. Көк yoklagan yer Сумып таңданлағана Сәу йөрәгем ярышыды Баламан кемдің ағашы Әллә қандуғаз irkem tavaşa Sev yüreğim yarışıdı Balaman kendine bağaşı
Яшел кылактарын куйып Айда тыңлай орамандар Таудар кылдарын ханагандай Шәүләләрен кудыгандар Сәу йөрәгем ярышысы Баламан кемдең кагашы Әллә хандугас яраба Әллә иркәмне таваша Сәу йөрәгем ярышысы Баламан кемдең кагашы Әллә хандугас яраба Әллә иркәмне таваша Әллә иркәмне таваша Әллә иркәмне таваша Әллә иркәмне таваша Әллә иркәм таваша Не дегеннен таушы мотор бүтін нәрсе бар, но мне кажется, или жыр дұрыс түгіл, или әзірәк таушың белән әзірәк турырак жырлыйсың микән. Таушың тайым бір, ну, бас баритон ма сенің анда? Нең бар? Минем құлап күйеуім айтмай алама жырлыйсың деген. Просто менә әлеге вақытта конкурста, менә минем шундай. У меня 50 на 50, я же хотел тоже наушник одеть. Были, конечно, красивые, хорошие места, но были непонятно, вообще не очень хорошие места, и не интонировал, и в ноты не попадал. Поэтому я вот немножко менжевался и не одел. Ну, то есть надо, наверное, или позаниматься, или что там, не знаю. Мен отборочный турда сені тыңладым. Бұл бәлки яшьләрнең дә гаебе түгелдер. Мин аңлыйм, күпчелек менә сез бит инде районнан, кемдер авылдан, кемнеңдер мөмкинчелеге дә юктыр инде бик репетировать итәргә, җырларга да микрофон белән аранжировканы кабызып, әле микрофонга да өйрәнмәгән, андый, конечно, нюансларын тоже учитывать итәбез. Ну, сәхтәдән күренә инде кемнең тавышы булса, тембр приятный, без бит инде тоже эзлибез барсын төрле яклап. Шуңа күрә синең тембрың бар икән беләбез, бик приятный, благородный тавыш. Шуңа күрә уңышлар сиңа. Рахмат. Уңыштар сиңа, Ридаль. Рахмат. Без сине икенче турда көтәбез. Рахмат. Уңышлар, Ридаль. Хаумыгыз, мин Билал Вәрәзинә, миңа 24 яшь. Мин Авыргазы районы Төрөмбәт авылынан килдем. Әлеге вакытта Өфө дәүләт сәнгать институтының 3нче курсында белем алам.
Честно сказать, вроде неплохо все получилось, но я не понял, что там происходило у вас в припеве. Куда, да, голос есть, конечно, вроде как бы все нормально, но вот что-то вот в песне у вас, я не понял, куда вы там убегали от темы, не знаю. Ну, будем надеяться, что в следующих выступлениях вы покажете себя лучше. Спасибо. Просто разина әзгіна лишний мелизматика белән увлекаться итә. Син уйлайсыңдыр инде, күбрәк мелизмнарны эшләсәм матуррак, мине алырлар дип уйлайсыңдыр инде. Юкмы? Ну, мин сиңа бер урында әйтәсе килә, анда лишний мелизматика не просто аны кирәкмәй эшләргә, икенчерәк надо. Ну, булган әйберне кемитен була, булмаса менә чыгарып булмай. Шуңа күрә афарин дип әйтәм, тавышың бар, бик шундый көчле тавыш, и тембрың да матур. Афарин. Dur рәхмәт. Разилә, жырың матур, үзең шибәрсең, тембрың бик матур. Мин инде белмим, син ничектер, мин әле синең жырыңда булдым, син җырлаганда. Һин кайда йөргәнһеңдер припев вакытларында кушымтала. Менә сәхнәдә мөләем булу бик зур урын ала. Мөләемчелегең, елмаюың, матурлыгың миңа ошады. Dur рәхмәт. Каумыгыз, мин Тулибаев Данияр, Янсура районының Урта Муйнак авылыннанмын. Әлеге мәлдә Чиләбе өлкәһе Магнитогорск калаһында эшләп йөрим, монтажник булып. Бәләкәйдән 20 мыңга гашыкмын. Yılları menen meni bik bəxtli Yürek yaralarım tüdelgenedey Yırmın küngülü məsiqətli Yemhil bulur ine Mağlı yırdar bulmaha Güngelimde yazdar minen Mağlı yırdar tığmaha Yırdar minen güne Durmuş yemli Yıllar menen mini bik bəxtli Yürek yaralarım düzelgenedey Yırmam küngülü məsiqətli Yürek yaralarım düzelgenedey Yırmam küngülü məsiqətli Yıllar menen güne durmuş yemeli Yıllar menen mini bik bəxtli Yürek yaralarım düzelgenedey Yırmam küngülü məsiqətli Yürek yaralarım düzelgenedey Yırmam küngülü
мәсихәтле Йырдар менән мин бик бәхетле Зур рәхмәт Әле ул иң ябай, иң гади булды бүтін конкурсантлардан. Миңа шул ягышады, җырны ярата дип әйттең син үзең баштан. Тырыша, миңа калса, Земфира апаң үзенең аның баллары калды. Синең язмыш Земфира апаңның кулында. Зур рәхмәт Тембры миңа ошады. Әзрәк Фидан абыйыңның да ниләре чыгып ала кайдадыр анда. Ну, тембрың бай. Зур рәхмәт Мин җырны азагына тиклем тыңлап бетелмәдем, чөнки ни өчен дигәндә, тембрың тавышы бар, ләкин син ул тавышыңны әле пакага аның белән куллана алмыйсың. Берни дә генә барды. Бернинди дә үзгәреш сизмәдем, шуңа күрә минең җавабым шундый. Рәхмәт Анвар әйтмешләй, гади чыгыш ясадың. Минем өчен бигрәк гади булды. Шуның өчен мин наушник кидем инде. Зур рәхмәт Азат Галинур җавабын таба белде. Данияр, миңа барлык җаваплылыкты Әнвәр Нургалиев тапшырды. Һин һайлап алу турына килеп өлгермәнең. Оны беләбез. Һинең смена булганын да беләбез. Әллә мин әйтәм тагыла берәй һиңа ышаныс, өмет баглап, икенче турда сыгыш яһатып карарга микән дип уйлыйм әле үземсә. Алла бирһәе, тырышабыз. Бәлки һиңа еңелрәк йыр кирәк булыр. Әле был йырды Данияр миңа әйтте, апайым нимә әйтте, мин шуны эшләнем ди. Әйдә һин хәзер апайыңды тыңламай гына кара әле. Земфира апайыңды тыңлаямы хәзер? Ну шул апайдардан ярак китеп булмай инде ул бу дөньяла. Ну шулай да хәзер инде Земфира апайыңды тыңлап, еңелрәк, дәртлерәк икенче йыр һайлап, икенче турда катнашабыз. Ярай. Килештекме? Килештек. Килештек. Икенче турда Данияр Тулебаев. Хөрмәтле йырман һөйүсләр, безнең инде беренче тур тамам. Һәр шаршамбы Туган тел телеканалында кабатлау якшәмбе көне көндезге сәгать 1дә кемдер карап өлгермәй, ял көндәр рәхәтләнеп ултырып безнең бәйгесләрдә тыңларга була, әгәр дә улар тыңларлык булһалар. Жюри, нимә дип әйтер, жюри үзләренчә баһа куер, ә һез ниндәй баһа куярсыз? Шулай итеп, Гәлсәр Хандугастар менән бергә калыгыз. Киләһе сырышканга тиклем. Тибә парлы, әйтәңе әйтәри кәнби, мөхәббәтле яшь барыды. Әйтәңе әйтәри кәнби, мөхәббәтле яшь барыды. Йөрәгем ярышыды, булман кемдең хагышы, әллә хандугас Yırıpıl, elle irkem tavaşa. Gülgelim düründe, durmuşum bugünde, hin okşaşın ışı okkuşka. Havalı ulak kuş, hayalımдағы kuş, qanat yerip kuşlaşar. Yürek yaralarım düzelgenedey Yarımın köngeli mesihətli Yürek yaralarım düzelgenedey Yarımın köngeli mesihətli